Аспары халынынан барлык аланырга сәлам. Авылыма Смәйлгә сәлам. Балташ районы сәлам. Әлмәткә сәлам. Сәлам әтием, әнием, бабай. Мин Белла исемле этемә сәлам әйтәм. Искәндәр абый сәлам. Радмила апа сәлам. Мин сәлам әйтәм ярышчылыга, әнигә, әтигә һәм козага. Передаю привет своему огороду в деревне. Хочу передать привет своим рыбкам в аквариуме дома. Привет городу Бугульма. Всем, кто меня смотрит, всем привет. А я передаю привет своим родителям, своей дорогой девушке, своей подруге из Оренбурга. Всем привет, я вас очень сильно люблю. Всем счастья, здоровья, позитив, чтобы у вас все было хорошо. Всем привет. Дусларыма сәлам. Тимур абый. Сәлам. Мен сәлам итәм Башкортстанга, Илеш районына, үзенең туганнарга, әти-әтигә һәм нәни белән картәтегә. Мин Кубратхан, барлык ханнарга да сәлам әйтәм. Сәлам, сәләт. Сәлам Софа. Дөнья абый сәлам. Туган көнегез белән. Әти, әни, сәлам, мин сәләттә, монда бик тәмле ашаталар. Сәләттә рәхәт. Жанлы сәләтнең алып барышчыларынан кайнар сәлам сезгә дуслар. Сәлам. Без изге биләр җирендә биредә биләр форумның 6-нчы сменасы уза. Әйе, күргәнсездер, бөтен сәлгешләр, бөтен сәләт аланы безнең инде караучыларыбызга, инде гомумән туганнарына, якыннарына, белгәннәренә бөтенесенә сәламнар җиткерде. Без дә сезгә шатланып, гадәттәгечә 18:30-да туры эфирда кайнар җанлы сәламнар белән чыгабыз. Әйе, дөрестән дә безнең инде чатырыбыз кыр уртасында урнашкан, һәм инде монда йөгереп йөргән идаманнар, сәлкешләр, әйе, Командалар, бөтен тавышларны ишетергә мөмкинсез. Шуңа күрә дә бу туры эфир бит инде, әйе. Ансыз булса да гел ишетергә күңел. башкача булыр иде. Уңсырак. Инде әйтәсе килә, менә безнең форумыбызда тагында күңеллерәк, шәбрәк булсын өчен безгә инде һәр вакыт безнең иганәчеләребез ярдәм итеп тора. Әйтә шулар белән танышып үтигәле, рәхмәтләребезне әйтеп үтигәле, Зилә башлап җибәр. Безнең партнерларыбыз Алдынгылар хәрәкәте, Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәте. Әйе. Һәрберсенә агентлыклар утлар җибәреп бара аласыз. Шаян ТВ каналына зур рәхмәтләребез. Шаян ТВ-ны ничек әйтәләр әле? Шаян ТВ белән бу телне саклау менә безнең юлбибез без. Вот, менә шулай диләр. Яшәп барабыз телне саклап. Дәвам итәбез. Киләсе партнерыбыз Яшьләр академиясе дипломатиясе. Татар радиосы. Созвездие йолдызлык фестиваля. Тат телеком операторы. Казан милли тикшеренү технология университеты. Алгоритмика мәктәбе. Мәскәү политехник университет. Һәм инде әлбәттә шушы матур футболкалар белән безне һәр вакытта имин итеп торалар инде. Сәләт стор кибетә. Әйдәгез һәрбер ягънәчеләребезгә Алкышлар. Рәхмәт сезгә. Әйе, партнерларыбыз сезгә бик зур рәхмәт. Без киләсе рубрикага аяк басабыз һәм сезне дуслар яңалыклар белән таныштырачакбыз. Эфирда белмәсәң сөйлим рубрикасы. Киттек. Карыйбыз. Ха-ха, дуслар, безнең башка рубрика. Бездә ниләр бар һәм без яңалыклар белән. Син шандырып куйдыңыз бит. Беләм инде. Бездән ниләр бар? Телевидениедә эшлим бит дуслар, әйдәгез башлыйк яңалыклар белән танышуны. Безнең инде соннар белән бәйле булыр. Шулай бит син башлап җибәрсәң, мен дә кушылып китәрмен сиңа һичшиксез. Әйе, соннар белән. Бу очракта сезгә бик яхшы ярдәм итәрсез. Әйдәгез әле. Биләр форумда быел 14 мең катнашучы булган. Һәм бу беренче яңалык, бик зур сон. 14 мең катнашучы, ул бит уйлап карасаң, нәрсә белән чагыштырырга була аны? Орша белән, әйме? Орша белән чагыштырырга була. Орша. Бер орша килгән биләргә. Yok, üç yaşa gelip çıkar da kayısına barıp soramazsan, ona kubus orşadan. Səlkişlər də öydəmanlardır. Әйе, Bütünüsü.
Devam etemiz. 30 jeyge olan Tatarstan Respublikası, Башкортстан, Чувашия, Кырым да булды безнең. Барлык республикаларда уза торган сменаларга койнар сәламнәр безнең студиядан. Биләрдән. Кемнәр кайсы сменаларда, кайсы аланнарда булды. Языгыз әле, барлык әле. Бүген инде 6-нчы форум, нәкъ менә нидер бер кичкенә генә нәтиҗәләр ясар өчен яхшы Вакыт. эфир. Сезгә. Яхшы вакыт. Гомумән бәлки кемдер бара алмандыр, бәлки кемдер киләсе елга килә торгандыр һәм комментарийларга нигезләнеп бәймә менә бу алан турында күп язганнар, бу аланда булган икән, мин дә шунда барам дип уйлаучылар булыр. Шуңа күрә языгыз комментарийга, кайсы аланнарда ял итегез, без дә аларны укырбыз, яме? Һәм дуслар, сәләткә кайтыгыз, биләргә кайтыгыз. Без монда сезне көтәбез. Киләсе сан 1000 сәгать уку укыты программасы. Мәктәп сәгатьләренә күчерсәк, ничә көн икән ул уку көне? Брестка гына укыдылар микән алар? 24 сәгатьтән башлап. Ул бит инде 1000 сәгать бик күп әйме, уйлап карасаң. 6 формада бик зур сан. 1000 сәгать эчендә ничә кино карап бетереп була икән? Берәр сезон сериал карап бетерергә була торган. Берничә сезон беле. Анда укыту программасында белем алганнар. Вот. Димәк, рәхәтләнеп ял итеп кенә түгел, файдалы иттереп тоздырган ял. Яңа мәгълүмат туплап. Әйе. 210 палатка бирәдә. 210 палатка. Монда инде чагыштырыла кирәк. 210 инде ул 290 только бергә күбрәк кенә якынча шулай. Һәм 44 чатыр. Әйе. Палаткада яшәп, шатырда укып, биләрдә өйрәнеп, яшәп, күңел ачып ятабыз инде. Менә, бездә ниләр бар икән дигәнгә сез инде рәхәтләнеп хәзер җавапларын беләсез. Вот. Хәзер алга таба барабыз. Әйе. Шу саннар чыннан да бик масштаблы һәм сәләтле җәйгә мондый саннар өчен бик зур рәхмәт. Әйе. Һәм Алкышлар дуслар, әйе. Һәм инде менә бер нәрсә генә кәефне төшерә, ул да булса җәйнең тиз узуы, җәй күз ачып йомганчы үтеп тә китеп барды. Öyle син борчылма. Җәй үтсә дә сәләтнең проектлары, сәләтнең чаралары дәвам итә ел буенда. Әйе, һәм синең кәефеңне күтәрү өчен без киләсе рубрикага тукталып калабыз һәм эфирда Сыраштыргалаштыргалаумы? Әйе. Карыйк әле, аннан дә сәндә кәефле күтәрелә, сыраштыргалаштыргалау. Идегез әле егетләр. Карыйбыз. Синдирегез әле. О, килеп җиттегезме? Сәз башлыйбызмы? Ха, нигә генә. Әнәй, мен сиеп бетер әле. Әйдә киттек. Ой, гафу ит. Бәреп китәләрен. Ничеләр монда? Biz o'qituvchi rasmiyasiz, bizning ko'nglimizda o'qituvchi nинди obrazlar bilan ko'ngliga keladi. Biz bir multikni topdik. Shu multikda Bu o'qituvchiga ошаган дип әйтәсегез килә. bizning ko'ngilda edi. Johnny Cage. А сен татарча аңлыйсыңмы? Юк. Жалко. Татарча Mortal Kombat уйнар. Мунча. Видим наставников в виде родителей. Вот. Это типа детский рисунок. Блин, это типа детский рисунок. Вот. Мин беләм кем бу малай. Бу шул наставник дигән малай. Бөтен саны ясый. Сезме 9 дип уйладыгызмы? Бу 6. Шушы форум кебек. Беләсезме ничек смешариклар татарча була? Көлкеш. Беләсезме ничек көлкеш? Чөнки ул җайлы ята, сәлкешләр, көлкешләр карый дигән җөмләгә. Аманы сез Е хәрефе дип уйладыгызмы? Бу Ә. Жанлы сәләт, теперь со спецэффектами. Бишенче тапкыр икенче елга калган сәлкеш. Почему бы нет? То есть когда может там мы все вместе ходить. Ярыймы шалтыратырга? Ярый. Җавда табы. Яра хакер кайтарам. Это вас нарисовали. Да. А сен татарча беләсеңме? Юк.
Татарча жауап бере өзі юк деген була. Бу баскыч менә бу безнең кеше, ел үсә бара. Конечный цель ясыйсызмы сразу, анда нәрсә көтә аны? Анда будет супер-пупер человек. Ясап куйгыз лифт и все. Мы подумаем. Рахмат за предложение. Мы хотим научить ребят выбирать, это очень важно. Мне кажется, вот эти очки вам бы больше подошли. Вернуть или все, мое теперь? Ну, не знаю. Ладно, даю вам выбор. И значит, я понял суть. Опа, от пішіріп бергіз әлі бүгін абитқа. Сізге түсі шамай. Мына мұнсын. Айбат бит мұнсы. Это у вас кондиционер? Да? Видишь какой? Иди сюда. Хорошо. Спасибо. Вот видишь, он реально помогает. Мұны сіз ры харфі деп ойладыңыз ма? Ол ры харфі. Қорықмай, әмі қайташа ол қазір бір нәрсе болмай. Пішірмейлер аны, yok пішірмейлер. Әйді сен су ішемі? Су сағансың, ой, молодец, әйді ішті. Әйді, көбірек ішсін, әдәнлері ертеге жіберіміз. Нәрсе? Yok бір нәрсе демедім. А можно позвонить? Ну все, қайтарам, все, шайтмай. Спасибо. Шуның білән шул, бүгінгі сұраштырғалыштыруда бір отта жарақатланмады. Қайғырмағыз. Ескитмәлі болды бұл. Иә. Ғафур абайға айырым алқыштар. Айырым алқышлар, атларға айырым алқышлар. Сұраштырғалаштырғалауны бүтән көзліктен көрсеті ол. Смешариклар нешікті бил татарша? Ишітмәдім. Ишіттім, ләкин ұныттым өзіме де бик ушады bu mizgiller. Külküş. Biz külkü isimleri. Selküşler külküşler. Bu videodan soň Gafur abi özü de bir külküşke öğreledi bilmisin? Her reportajdan soň indi ikinci gün. Reportajdan soň. Eye. Külküşke aylana. Ol belki şunday maksus spesialist barlıkka kelir. Külküş degen. Jurnalist külküş. Şunday удостоверение. Men külküş, hop, memnun kızım. Külküşmen. Külküş woman. Külküş woman. Munda bugün nechik kina bolsa da bulurga mümkün türlü birler, çünkü indi birida har kishi salatli, har kishi uzunchalikli, har kishi o'zini izli, yangi turli yoqlardan izlab topirga tirisha. Shunga ko'ra da endi bizning kelasi rubrikamiz salatli qo'noq. Baylabi, siz sizga. Rahmat. Bizde salatli qo'noq rubrikasi. Endi hozir men sizga ko'rsatam kim kirdi bizga. Siz shoq qatashaq sezmay qolsa, bunda endi o'qirga kerak. Bunda yolg'ishirga umuman yaramay. Hali bunday zo'rishni bir topib topshirdilar. So'nggisi bo'lmasin. Tatariston Respublikasi raisi yordamchisi, oldingilar harakati bolalar ham yoshlar umumrossiya ijtimoiy davlat harakatining tubak bo'ligi Sovet yetakchisi Timur Abay Suleymanov. Selam salat, selam dünya, selam aldınğılar. Nihayet sizin bilan da bizning studiyada uchrashamiz. Endi rahat. Nechiksin kayflar? Rahat, shab, aldagil hey, manda rahat shuni bil. Vat. Гадәти сорауда булып яңгырар, ләкин минем үземдә дә тойганым бар. Менә бирегә кайткач, иң беренче шушы җирлекнең җиле белән бергә хатирәләр килеп бәрелә. Менә ничә тапкыр менә шушында кайтсаң да, һәр вакыт беренче тапкырың искә төшә, узган елың искә төшә. Инде гомумән менә элеккеге хатирәләрне яңартып алдык әле бергә дә. Бер яктан, теге җиле дип әйттең, җиле дә, җире дә, суы да, изге чишмә суы да, таулары да, бөтенесе бер яктан ел сайын кайтабыз, икенче яктан моннан киткәне дә юк кебек. Чөнки әгәр дә 97-98 еллар белән чагыштырсак, хәзер инде без монда даими рәвештә, монда безнең фәнсар һәм үзебез дә теге 6нчы сменаны түгәрәкләп, без инде яңа елга әзерләнүләр безнең башланып китә һәм команда миңа калса моннан киткәнебез дә юк кебек. Бер кайткач. Әлбәттә ел сайын үзгәреп тора безнең
forumыбыз. Форумда үзгәрә кайткан сайын инде. Үзебездә. Үзебездә. Әйе. Үзебездә үзгәрәбез аннарсы кайткан сайын. О, монда буны төзеп куйганнар. О, юл салып куйганнар һәрвакыт. Әйе, быел аеруча. Юлда монда матур хәзер яңаша шартлар, складта хәзер бар. Бөтенләй инде китмәсәк тә була. Менә шартларга килгәндә, Кышкы форумны оештырырга кирәк. Кышкы форум? Айс биләр форум. О, хупласагыз, әйдәгез аның турында бергә. Ничегрәк булыр иде икән, анда кышкы уеннар булыр иде инде. Кышкы уеннар, шугалар, таулар һәм остаханәләр, кар бабай төзү буенча конкурслар, чаралар. Анда бәкәдән бал тотып булыр иде. Миңа калса күңеле килеп чыгар иде. Менә алдынгылар биләр форум бит инде шулай бит аннарсын инде. Менә үзгә атмосфера сизеләме? Минемчә юк. Аны сездән сорарга кирәк. Без бит алдынгылар хәрәкәтен менә хәзер төзибез. Бергә төзибез, сәләт командасы белән төзибез. Минем бер урынбасарым Руслан Шәмсетдинов әйтик, ул бөтенләй сәләттән күп кенә безнең командада булган кешеләребез. Алар да сәләтне эштән белгән кешеләр. Шуңа күрә менә сәләтнең низамәтләренә таянып, төшенә әйткәндә, чөнки бу безнең тәҗрибәбез. Әлбәттә. Без аны яшьләребез өчен, яшүсмерләр өчен, балалар өчен төзибез. Әлбәттә, бәлки яңаша, ниндидер яңа формалар булырга мөмкин. Спикерлар, устазлар яңа булырга мөмкин. Әмма дә ләкин төп принциплар, низамәтләр, кыйммәтләр, алар шул ук. Аларның күренеше үзгәрергә мөмкин, ләкин җисеме шул ук. Шулай, менә сез сорап бирәсез, атмосферасын сездән сорарга кирәк инде, аның ничек үзгәрәме дип, инде бүтән төрлеме дип. Миңа калса, biz шуның кадәр күп кайттык бердә, һәм инде без шушы мөхит белән, гомумән шушы атмосфера белән яшибез. Шуңа күрә ул атмосфера бездән шулай. Без киләбез икән, шушындый атмосфера ясыйм әле, шушы атмосфераның бер өлеше була микән дип, димәк мин шул. Әйе, бер яктан шулай, ләкин менә һәрбер яңа кеше, остаз, ул барыбер менә шул уртак казанга, ашыбызга ниндидер үзенчәлек өстәп бирә, специя форматында, тагын да аны тәмнерәк итеп. Әлбәттә, шулай булырга тиеш тә, миңа калса, ул һәр вакыт өстәлеп яңарып килергә тиеш. Менә шушы ике зур хәрәкәтнең бергә кушылуы, ул яңа үрләргә ирешү. Әлбәттә, аңардан тагын тәмнерәк сез чагыштырган ризык килеп чыгара микән, шулай бит. Һаман сайын бәрәңге генә булмый, әзрәк иттә куштың, уже инде кичке аш вакыты, шуңа күрә безнең метафоралар, алар аш бәлеш белән бәйле. Кем безне карап тора һәм хәзерге вакытта рәхәтләнеп кичке аш ашый, менә шуларга аш булсын дип әйтәбез. Әйе. Менә алай булганчы. Аш булсын. Сез ашамыйсыз бит әле. Ашаганда бергә булсын. Менә шундый сорап алайсам, сәләтне нинди ризык белән чагыштырып булыр иде икән соң? Сәләтне һәм инде алдынгылар хәрәкәтен. Ризык белән булмастыр, минемчә. Ризык белән булмастыр. Сәләт ул мөхит, сәләт ул күренеш. Ул ашаганда әгәр дә тәмен әйтсәк, менә сәләтнең тәме нинди төрлечә. Бар бит әйтәләр, скатерть самобранка. Менә монда бу мөмкинлекләр мөхите. Менә әгәр дә иртәнге якта ул тәмне генә, белмим, шундый ремчек. Әгәр дә төшке аш вакытында әйбәтләп ашарга дисең икән, аш, бәлеш. Әйдә, туктап калыйк. Ләкин шул вакытта сәләт ул бу пешекче дә, син үзеңне пешекче итеп күрә аласың. Чөнки монда син ашыйсың гына түгел, син бит
Үзеңне дә күрсәтә аласың, үзеңне бирәсең һәм менә шул тәмне ризыкларны пешерүдә катнаша аласың. Шуңа күрә сәләт ул без бергә аны үстерәбез. Әлбәттә, менә шушы бик төгәл төшенчә булды. Мөмкинлекләр өчендә мөмкинлекләр яклап та пешекче дип чагыштырасыз әйме? Мин менә монда кайтам, мин үземне пешекче дип тоям. Чөнки мин корреспондент ролендә үземне бүтән җирдә әле тоеп эшләп караганым юк. Монда минем өчен дә ул сынау. Минем өчен дә вакыт мин микрофон тотып кемнәндер интервью алганда мин тулкынганам. Һәм ул минем өчен шундый рәхәт. Һәм инде сәлкештән Айдаманга Боржитәкә һәм инде тагын югары менгәндә нәкъ менә шушындый хисләрне кичерәдер һәрбер кеше һәм нәкъ менә үз өстеңдә эшләгәндә һәм инде үз өстеңдә экспериментлар куйганда гына син яңа үрләргә ирешә аласыңдыр. Нәкъ шулай. Ләкин инде яңадан теге темага кайтып сорау бирәсем килә. Менә алдынгылар ризык буенча. Юк, менә сәләт һәм инде алдынгылар хәрәкәте кушылып нинди киләчәктә нинди яңа проектлар, яңа продуктлар тулар микән, нәрсәләр булыр микән, нәрсәләр көтәсез? Менә синең белән ялышмасам теге атнада сөйләшкән идек. Минемчә бик менә синең тәкъдимең, синең проектың кызыклы, теге медиа юнәлешендә татарча, заманча, яшүсмерләр өчен медиа булдыру, минемчә бик шәп проект. Чөнки нәрсә ул алдынгылар хәрәкәте ул бик зур челтәр. Безнең 1400 мәктәп бар Казан республикабызда, 100 колледж. Менә һәрберсендә алдынгылар хәрәкәте булачак. Димәк, ул зур челтәр. Һәм сәләттә булган тәҗрибә, булган проектлар, алар белән менә меңләгән аудиторияны без тагын да якынрак таныштыра алабыз. Димәк, алдынгылар аша яшүсмерләр сәләт белән таныша ала. Һәм шулай ук сәләт аша, чөнки алдынгылар хәрәкәте ул яңа, ул менә бүгенге көнне туып бара гына әле. Һәм без аның иң тәүге адымнарын күрәбез. Һәм әлбәттә, менә монда бик күп тапкыр форумнарда, төрле аланнарда булган сәлкешләр катнаша. Алар да үзләре өчен алдынгылар мөхитен күрә. Монда бездә булган проектларны күрәләр һәм алдынгылар хәрәкәтендә катнашачак. Ул әлбәттә сәлкешләр өчен, аларның үсеше өчен бик көчле һәм шәп яңа мөмкинлек. Һичшиксез һәм минем дә өстәп әйтәсем килә. Минем белән җанлы җылыткан әйберләрнең берсе сәләт тә үз заманында ул инде тренд күрсәтүче, инде һәм бүгенге көндә ул классикага әверелә. Алдынгылар хәрәкәте нәкъ менә шушы трендларны хәзер бирүче булган очракта икесе бергә кушылып ул инде классик тәҗрибә һәм инде тренд булса, сез әйтмешләй медиа платформада нәкъ менә бүгенге көндә яшьләргә җитмәгән татар телендә мин татар телендә басым ясап әйтәм инде. Актуаль, сыйфатлы һәм инде тренд үзебез ясаган трендка туры килә торган продукт китереп чыгарга мөмкин һәм иншалла бик күп юнәлешләрдә дә файдасын тигерергә тиеш. Мин дә шулай уйлыйм. Уртак телдә икән алайса. Башкача була да алай. Туры эфир бара. Бик яхшы әңгәмә килеп чыкты, бик яхшы изге планнар, шаңга ошсын менә. Бик зур рәхмәт сезгә. Булдымы? Ниндидер уен була дип әйткән идең син. Уен була. Вакыт булса, вакыт бар. Уен бар. Уйнамыйча. Тимур абыйны, Мин сезне күзәтеп торам. Кичә бик кызык уен булды. Что где когда Никита белән Зилә бик шәп алып барды. Һәм теге ГЗК голос за кадром, белмим кемнеке иде, но супер ведущий тавыш. Өстән шундый мониторлар, өстән нашой триб экраннар тотып тордым. Өстән башкачлар куеп сөйләдем. Бүген дә уен бар, дөрес әйтәсем, уен бар, әлбәттә әзерләдек. Ул да булса алдынгылар хәрәкәтенең сүрәннәре. Без аларны яшердек смайликлар артына. Һәм безгә аңлара кирәк, белергә кирәк, хәзер экранда чыгачак. Илдар, рәхмәт әйе. Менә, ни сүрән икән бу? Тавыш, ут, искә. Бу миңа калса авылдагы нигә ошаган. Тавышлама утны кабыз менә тиң тора. Әйе. Ләкин бу громче. Тише. Тагызәле, бу бит бу сүрәнне без бер тапкыр бер чарада гына ниткән кулланган бар. Громче. Тише. Ничеганда?
Ярче, Громче, выше. тише, ярче, выше. Да, громче, тише, ярче, выше. Мына bizim birga tiysiz. Nechek? 1, 2, 3, 4. Tatarstan super good. 5, 6, 7, 8. Rahim itegiz. Vaa! Ес кетмәле булды. Яңа сүрәннәр уйлап табарга да була. Шулай бит бер сүрән. Бар анда. Бар яңалар да бар. Менә кичә уйлап чыгардык. Юк, 2 көндәлек уйлап чыгардык. Сәхнәдән теге сез әзерме дип сораганда бөтен кеше әйтә. Әзер. Ләкин біз теге 2 телле мөхит булгач, алдынгылар хәрәкәте русчасында теге вы готовы дип сораганда да, о да. Һәм аннары тагын 2 бар. Тагын берәү ул я в движении, мы в движении, всегда в движении. Һәм 4-нчесе бездә көч, бездә дәрт, хәрәкәттә бәрәкәт. Беләм. Димәк, киләсе чыгарылышларга әзер буласыз. Смайликларны әзерләгез. Бик зур рәхмәт сезгә, Тимур абый. Рәхәтләнеп Сиңа рәхмәт. Киләсе чыгарылышларга. Ярый, башлар. Рәхмәт. Инде без күчәбез киләсе сәхифәгә. Дәвам итәбез. Рәхмәт. Тагын бер кат Тимур абыйга комментарийлар языгыз әле. Һәм инде бәлки җавап бирелмәгән сорауга да җавап бирерсез сәләтне һәм инде алдынгылар хәрәкәтен нинди ризык белән чагыштырып була икән. Менә монда инде тәмле фантазиялар китәргә тиеш. Хәзер инде исә безнең тагын кунагыбыз бар. Бу ел инде иҗади кунак әйдәк зәлдә бергәләшеп каршы алыйк әле. Сәрия апа Марданова килде безгә. Рәхим ит, Сәрия апа. Сүз сиңа. Share my life, take me for what I am, 'cause I'll never change all my colors for you. Take my love, I'll never ask for too much, just all that you are and everything that you do. I don't really need to look very much further. I don't want to have to go where you don't follow. I won't hold him back again. This passion inside can't run from myself. There's nowhere to hide. Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you're there. Must I imagine you there? Don't walk away from me. I have nothing if I don't have you. You see through right to the heart of me. You break down my walls with no strain but your love. I'll never knew love like I know it's with you. With a memory survive. Oh, what I can hold on to. I don't really need to look very much further. I don't
to go where you don't follow. I won't hold it back again. This passion inside, I can't run from myself. There's nowhere to hide. Your love I remember forever. Don't make me close on my door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you're there. Must I imagine you there? Don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing. Don't make me close on my door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you're there. Must I imagine you there? Don't walk away from me. Don't walk away from me. Don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you. If I don't have you. Искитмәле булды. Сәрия апа, зур рәхмәт сиңа. Мен иҗади уңышларны теләп калабыз. Тагын очрашырга ясың безнең студиядәшләр. Әйе. Вообще шәп булды. Ял итеп алдык. Теге минем үземдә җәелеп китте бәлеш. Исәнеп Җырга, моңга чумып, Вот. Әйе. Җырга, моңга, төтенгә чумып. төтендә бар әйе. Менә Мөхит тудырыла. шуңардан килеп чыгады. Һәм бүгенге чыгарылыш менә теге җанлы сәләтнең җанлы сүзенә туры килә торгандыр да. Ул да бу сакунаклар да, менә иҗади номерда ул алып барышлар гына әйтәйме. Барысыннан бергә шундый дөрестән дә бер җан, менә шундый рәхәт мөхит, шундый менә идәге сыман шундый рәхәтлек килеп чыга. Иң мөһиме, синең белән без генә алай санамыйк. Эфирне караучылар да шулай санаса, шәп булыр иде. Сез шулай уйлыйсызмы? Сезгә дә шулай рәхәтме ул? Менә сезгә дә сәләт мөхите белән, диләр мөхите белән. Гомумән безне карап кырда утыра икән булар дип күз алдына китермисездер әле. Мен калса шулай кайдадыр, өйдә кайдыр. Андай рәхәт урында утыралар дип уйлыйсызлардыр. Ярый, менә мөхит ягыннан сәләт бер яктан үзенчәлекле булса, икенче ягыннан инде ул мондагы шәхесләр белән үзенчәлекле. Кемнәр генә килми монда, кемнәр генә китми дигәндә, кемнең генә остаханәләр юк, нинди генә остазлар килми, нинди генә танылган күренекле шәхесләр килми, шулай бит. Һәм инде Балалардан итра. Кемнәр генә килеп китми, һәм кемнәр генә кирип чыкмый студияга. Бик матур иттереп, киләсе рубрикага да килеп. Бик матур, миңа прям шый-шый. Лайк куям, дуслар, сез дә комментарийлар языгыз, лайк куягыз. Чыкты рубрикасы. Әйе. Дуслар, бүгін бізде қонақта сәләт активисті, сервис стиль мебель компаниясының генераль директоры, сәләт проектларының партнеры Лениза апа Резванова. Исәнмісіз? Алғышлар. Лениза апа, сізді студиямызда көрге бик шатбыз. Кәйфләрігіз нешік? Ол да гүл, мында рәхәт, шуны бел. Тағын бір қаты алғышлап алып та була. Сірәнлер үшін әлігі форумның атмосферасы нешік сізге? Бик шәп, 97 елгы белән чагыштырсак, беренче тапкыр без монда биләргә килгән идек, форум үткәрергә сәләт аланы белән. Анда белмим, 200 бала булганбыз микән инде без. Һәм хәзерге чатырлар белән, хәзерге атмосфера белән, мөхит белән чагыштырганда җир белән күк арасы дип әйтергә була. Чөнки
Менә хәзер яңа мастер-класстан чыктым. Балаларның үсеше, балаларның белеме мине хайран калдырды. Алар мин белмәгән әйберләрне тирәнтен өйрәнгәннәр, инде эмоциональ интеллектның да нәрсә икәнен беләләр, экологичные привычки дигәннең дә нәрсә икәнен беләләр. Мин просто хайран калдым. Менә сез 97 елны хәтергә алдыгыз. Мөхит сакланып каламы? Шушы җылылык мөхите сезгә ничек? Биләргә кайттыгыз бит бүген. Күңелегездә нинди хисләр бар? Дулкынландыгызмы гомумән? Мин биләргә кайткан саен шуннан да гел дулкынланам. Биләр, чөнки минем өчен менә ничек мин Актанышка кайтам, үземнең өйгә дә, шулай ук мин Сәләткә кайтам, шулай ук мин Биләр җиренә кайтам. Бу минем өчен иң изге җирләрнең берсе. Мин монда көч үзем өчен алам, энергия алам һәм шул ук атмосфера, Сәләтнең җылылык, гаилә мөхите шулай ук сакланып калган. Сез бит инде Сәләтне беренче адымнардан ук беләсез. Һәм бүген спикер итеп Биләргә кайткансыз. Балаларга нәрсә турында сөйләдегез, үзегез әйтеп киттегез, алар башка дип. Алар белән аралашу ничек узды? Ой, минем хәтта менә тавыш та бераз битте. Мине бик усак җибәрмәделәр әле чыгыш ясаганнан соң. Сораулар. Ул Сәләткә килсәң, ни өчен мин Сәләтне яратам һәм Сәләт алдында чыгышлар ясарга шундый яратам, чөнки бик күп сорау бирәләр һәм эчтәлекле сораулар бирәләр. Шуңа күрә бүгенге тема безнең ничек уңышлы булырга, нинди серләре бар уңышлы кешенең. Һәм шул темага әңгәмә булды безнең, сөйләшү булды. Мин үземнең тәҗрибәм белән уртаклаштым балалар белән. Алар үзләренең инде кичкенә генә булса да тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Һәм бик кызыклы сөйләшү булды безнең. Форумнарның шундый үзенчәлеге бар. Балалар остазлар белән аралашып, тагын да күбрәк уйлый башлыйлар, өйрәнә башлыйлар һәм бу бик мөһим безнең өчен. Һәм без дә бүген сезгә уен әзерләдек. Без искусственный интеллектка Сәләтнең базаларын керттек һәм бу базаларның исемнәрен керттек һәм алар ниндидер сүрәт безгә бирделәр. Әлеге сүрәтләрне без хәзер күрәсәкбез һәм сезгә әлеге Сәләт базаларын белергә кирәк булачак. Siz әзерме? Әзер. Димәк, біз башлыйбыз һәм беренче сүрәт. Миңа менә монда карарга кирәк. Менә зур айттылар бераз. Нәрсә күрәсез менә? Урман бар монда. Сәләтнең 4 базасы бар, әйме? Мин белгәнемчә. Үзләренең бу йолдызлык, имәнлек, аргамак һәм байлар Акбарс. Кырымдагы Акбарс бар. Вот Кырымдагы Акбарсның мин бик аз беләм, Акбарс турында. Чувашиядагысы ансы Сәләт базасы саналмый. Санала Батыр базасы. Ансы да бар. Шул бишәр арасында шушының берсе, әйме? Башка булырга мөмкин түгел. Юк. Менә шушы биш арасында кайсысы икән? Урман да бар. Урман да бар, йолдыз да бар. Йолдызлар да бар, йолдызлы күк. Минемчә йолдызлык базасы. Мин дә шулай уйлыйм. Бу йолдызлы базасы, дәвам итәбез. Монсы инде Крым. Акбарс. Бик тиз барабыз әле без киләсе сүрәт. Кызык, авырда минемчә әле. Так, безнең калды Өчәү калды. Аргамак. Ансы ат белән бәйле булырга тиештер дип уйлыйм мин шуңа күрә. Бәлки. Так, Батыр бар әле безнең? Батыр. Аны инде мин үзем җиһазладым. Монда нинди ниләр барсың? Кызыклы. Тагын берәү калды әле безнең. Һәм аргамак, батыр һәм имәнлек. Фәнсәр. Фәнсәр. Биредә бездән ерак түгел. Фәнсәр белән әлбәттә инде бу бит фән белән бәйле. Фәнсәр базасы. Шәп, дәвам итәбез. Юк, дәвам итмибез икән. Сүрәтләребез тәмам. Тагын бер кат алкышлар. Барлык. Бар җаваплар да дөрес. Барлык базаларында искә төшердек. Сүрәтләрдә булмаганда.
Линза апа, сезгә студиябызга килгән өчен бик зур рәхмәт. Сәләткә нинди теләкләрегез бар? Хәзер әйтеп җибәрегез әле безнең эфирыбызда. Сәләткә минем гел бер теләк, тарихны онытмаска, үткән традицияларны, гореф-гадәтләрне саклап калырга, телне саклап калырга һәм әлбәттә дә инде яңа үрләргә, яңа уңышларга ирешергә, күбәергә, үсәргә, сәләт шулай ук гөрләсен, үссен. Без инде сәләткә гел кунакка кайтырга әзер. Амин, шулай булсын, барлык теләкләр дә тормышка ашсын. Линза апа, тагын бер зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә, барыгызга. Рәхмәт. Дуслар, без дәвам итәбез. Кәрдә шактары рубрикасы да узып китте. Файла бу ничек сиңа безнең әңгәмә? Искитнәләр. Мен инде кызларның серләшкәнен кырыйдан гына тыңлап кына утырдым. Бик кызык булды. Эчтәлекле дә булды һәм уенны гомумән тәмле булды әйме. Безнең караучыларга да теге нинди базалар бар икәнлеген ачыкларга белергә бер кичкенә генә ярдәм. Әйе. Яздылар микән безнең комментарийларны? Карыйк әле. Дәттә менә карап утырам, биредә бик күп комментарийлар. Йә, Файла бу телефонны сиңа тапшырам һәм үзем әлеге комментарийларны тыңлап утырачакмын. Сөйініп. Кайнар сәлам дип җибәргәннәр. Әле монда шуңардан башлыйк. Сезгә дә сәлам, безнең караучыларга. Җанлы сәләт командасына бик зур рәхмәт. Дөрестән дә менә бу орында рәхмәт әйтәсе килә минем. Һәр вакыт инде күп сәламнар, күп рәхмәтләр монда алып баручыларга. Ләкин экранның теге ягында, камераның артында монда зур команда хезмәт куя. Ул да булса инде безнең менә оператор егетләребез, монтажер егетләребез Илдар, Азат, Рафис, монда Адам Production Руслан Фахретдинов йөзендә аларга куйтлар шабырга тәкъдим итәм мин. Үз эшләрен җиренә җиткереп, сыйфат иттереп башкаралар. Апа, Гөлназ апа, алар безнең эфирыбызның тегенесеннән җибенә кадәр тәмле шәһәр булсын дип тырышып, бергә булып. Лилия апа зур рәхмәтләр әйтәгез әле. Аларга һәр барчасына алкышлар. Администраторларга. Административ ресурс иң мөһим, беләсең. Аңлый башладым, әйе. Мин ул кешене көне буена бер 2-3 тапкыр яратып, 2-3 тапкыр сүгәмдер. Чөнки иртән иртүк уятудан башлый. Әйдә тор, әйдә язарга кирәк, әйдә бөтен сине көтә дип башлап җибәрәм инде. Нәре бутала башлыйлар кунакларда. Рифкат, әйтәм, кит, пожалуйста, йоклыйм инде дип әйтәсең, ләкин инде анарга кирәк, ул бары тик шулай иртән иртүк эфир өчен борчылып йөри. Шулай администратор егетебез Рифкатка да зур рәхмәтләр. Безнең инде тагын бер егетебез әйтәле. Безнең икенче администратор егетебез дә бар, ул Тимирхан абый. Тимирхан абыйга да моннан сәлам бирәбез, 1 метр арада. Сиңа да бик зур рәхмәт. Әйе, шуннан да бу беренче. Әле монда түгел, Денис абый, Гафур абый килделәр. Әйе, репортажлар, бүтән идеялар, эфирда була торган идеяларны утырып. Әйе, Денис абый, Гафур абыйлар. Дине апага. Барыгызга да. Ничә кеше санадыгыз сез монда? Ничә кеше бар монда безнең белән? Әйе. Исемнәр белән. Һәр берегез куллар чабыгыз әле, каясыз команда! Җанлы сәләт! Менә сез команданы ишетәсез хәзер, әйе. Менә кылым басып бирә, кылым нәрсә шунда. Әйе, комментарийларга яңадан кайтыйк. Кайттык. Әйе. Әйтәбез. Менә язганнар сәләт шәхес аланыннан кайнар сәлам дигәннәр. Сәләт шәхес, сезгә дә кайнар сәлам! Шәхес, сәлам. Безнең белән булыгыз. Әйе, киләсе эфирларда күрешкәнчегә кадәр дуслар. Әйе. Моңсу сүзләргә килеп җиттек, әйе. Чөнки киләсе чыгарылышлар безнең инде. Ни бары 1 елдан соң гына булачак. Киләсе җәйгә. Әйе, киләсе елда җәйгә 18:30-да биләрдә дуслар очрашканга кадәр. Әйе, менә юк, безнең комментариягә шулай өстәбезләр җанлы сәләт форумнан тышта булыр дип өметләнеп калабыз. Менә бит. Булсын, без шул һәрвакыт килергә, һәрвакыт килергә. Һәрвакыт. Просто баягына килеп утырып булса да китереп шушында. Бу чаллы кызы булдыра дигәндә. О, иҗади номер турында яшәп һәр көндә ниндидер бик талантлы кешеләр килә, шәхесләр. Әйе. Жол итәсең аларны тыңлап. Әйе, сәләт мөхите шундый кешеләр тудыра инде ул. Әйе, дәвам итәбез. Менә монда
Canlı salat çağrılışın sağına şaqmın deyişlər də var. Canlı salat rəhmət sizə eskitkiş doğru efirlar üçün dep yazılar. Əfərin qılsan canlı salat çağrılışların kütübüz dep yazılar. Həm indi şəp dep utlar qoyub jibərgənlər bir tuqarak. Жылыта ул утlar безне. Жылыта әлбәттә. Комментарийлар булса да, алкышлар, рәхмәт сезгә, дуслар. Мен canlı salat bik ышыясың ғой шығарылыштарда инде безне нидер сюрприз көтәме дип язалар бирде. Имешләр бит инде анарсаң ничек уйлыйсың син ул хакта? Шуннан да безнең сәлкешләр бүләк әзерләде. Һәм киләсе ролигыбыз нәкъ менә шушы бүләк. Әйдә бергә Әйдә шушы бүләкне карап китик әле. Игътибар. Ой, минем иң көткән вакыйга әйдәгез карыйк. Birge beyler jirinde biz Küpne kürdük, küpme sizdik Lakin vakıtımız bitti savu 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 Savu, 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 savu. Dostlar, менә безнең сәлкешебез белән берлектә команда сезнең өчен шундый бүләк әзерләде. Командага тагын бер кат алкышлык инде. Соңгы эфир бит. Ярый, минемчә. Мыеклар да бар, чәчләре дә үскән. Собуллашып чыкты. Барлык арт объектлар белән сәлкеш. Көлә-көлә карыйсы бит инде. Юк, нидерге. Моңсу хисләре бар. Кирип ала, һәм инде Сау булышырга да вакыт килеп җитә. Вакыт килеп җитте. Аңарча инде иҗади кунакларга сүз бирәсе килә алар. Дуслар, иҗади кунак бүген бездә студиябездә Гөлназ Апагасина һәм Тимур абый Тарасов. Әлеге бүләкне бергәләп тыңлыйк, рәхәтләнеп ял итик. Бездән аерылмагыз. Иҗади бүләк. Гөлназ апа, Тимур абый, рәхим итегез. Яши күңелдәгенә Кулларым сузыла күкләргә Мин яши шушы дөньяда Киттек тап бәхетеңне Күңелдә бар ул тап бәхетеңне Әйтерсең давыл тап бәхетеңне Сиңа илтә юл тап бәхетеңне Бар ул сайра син Әйдә җырла әйдә Тын гына улагла бирә Һәм өзелләп әйдән кулларыңны өскә Әйдә бие әйдә Сайра Тап бәхетеңне Син тап бәхетеңне Күңелеңдә бар ул бары тап бәхетеңне Син тап бәхетеңне Күңелеңдә бар ул палатка, ушак һәм гитара Палатка, ушак һәм гитара Ә без биләр җирендә Изгеләр җирендә Бабалар җирендә Изге чишмә буенда Кайда качып йөрисең син
koşup yerisin siniyege Koyda koşup yerisin sin Barıver seni tabam kurakma 1, 2, 3, 4 top Bəxtіңні Sen top Bəxtіңні Көңіліңді барыл бары top Bəxtіңні Sen top Bəxtіңні Көңіліңді барыл Ütlerim şu Dostlar, bəxtlərinizni tapınız. Әйе. Бәхетті табу мөһим бит. Әйе, шушы бәхет артыннан кемдердер гомер буе шаба, гомер буе зли, кемдердер шушы бәхетне менә Һәр көнне шушы бәхет белән яши. әйе, менә ул бик мөһим. Әйе. Достар, һәр көнегезне бәхетле, елмаеп яраткан кешеләр яныгызда үткәрегез. Безнең кебек Sizin stüdyomuz. Şun мәгънәсендә шулай. Чөнки һәр көне без җәйнең монда уздырган һәр көне мин бәхетле дип санарым. Чөнки монда менә син әйткән командада инде. Һәр иртәсе уянып киткән, палаткада уянып китәсең, саф һавада, нидер дөнья проблемаларда бераз гына читтәрәк торасың. Биләргә кергәч, алар тегендә шәһәрләрдә, районнарда калалар. Монда КПП шуннан кадәр каты эшли, әйме, монда бүтән начар эмоцияларны кертергә ярамый монда. Шунда барсы да кала. Ничек кенә күңелле булса да, собуллашырга вакыт. Әйе. Әйе, һәм инде шушы 6 форумга кичкенә генә нәтиҗә ясап собуллашсак иде дуслар, ләкин киләсе очрашуларга кадәр дип собуллашсак иде, без инде үз чиратыбызда тырыштык. Җәй буе сезгә сәләтнең мөхитен, кайфын күрсәтергә тырыштык. Нәкъ менә шушы команда җәйнең иң матур көннәрен сезгә багышлады. Сәләтнең шушы мөхитен тамашачыларга тапшырым әле дип тырышты шушы команда. Бunda менә кемнәр генә алып баручы булмады безнең, кемнәр генә юк командада һәрберсенә зур өлеш кертәләр, әйе. Бик зур өлеш. Дөрестән дә кемнәрдер бит менә безне карый хәзер. Алар сагыналар. Алар ничек микән сәләттә хәлләр, ничек микән биләрдә хәлләр. Әйе, кайтасы килә дип. Монда ачтың, карадың. Мин бу командада икенче генә көн, ләкин китәсе килми дуслар. Шуннан да чын профессионаллар эшли. Аларга да карамастан барысы да шундый җылы, һәрбер кеше, оператормы, монтажермы, режиссермы, барлык кешеләр шундый җылы, якты. Гаиләгә кайткан кебек, мин башта курыккан идем. Менә кем инде сәләттә бик күп йөрмәгән, сәләтне аның кадәр нык белмәгән кеше килеп утырды монда шундый яраткан сары диванга. Юк, үземне чыннан да бер зур гаиләдә кебек хис иттем. Бик зур рәхмәт сезгә. Тамашачылар сезгә рәхмәт, әйе. Бик зур рәхмәт җанлы сәләт белән булганыгыз өчен. Исегездә тотыгыз. Без сәләтне күрсәтәбез. Adam Production һәм җанлы сәләт белән берлектә сез җәйне уздырдыгыз. Бүгенгә һәм бу елгы җәйгә шулар иде. Безнең белән булыгыз. Пока.